Mana Башкортстан, Татарстан. Су. Прям бізде кебек. Мында мына балык тотурга ярамый диялар инде. Разрешение керек. Белмим әле мин тутып караганым юк. Нәрсәкәй бер рыбачить итәс килә. Мин бит рыбачить любил. Заядлый рыбагыйм бит инде мин. Шулай. Китеп барам үйгә, короче. Мына мин теге тау нәрсәкәгә җиттем уже, видите? До этого столба. Приперся я уже. Вышка какая-то типа. Вот так вот. Вот так, тишина, җил юк. Рәхәт. Камыш бөтен җирдә үсә. Короче, надо где-то порыбачить, один раз попробовать. Вот так вот. Мост здесь. Одни мосты.